Әлеге чара районның Мәндәй авылы җирлегендә урнашкан Хәмит Мөстәкыймов исемендәге хуҗалык басуында уздырылды. Бәйрәмгә кыр эшчәннәре, район оешма җитәкчеләре, хезмәт ветераннары җыйналды. Тантананы Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин ачып җибәрде. Ул барлык авыл хезмәтчәннәрен бәйрәм белән котлады. Бәйгедә катнашучыларга уңышлар теләде. Бездә бар монда яшьләребезне дә өйрәтергә, техникумда безнең 70-ләп, 80-ләп шушы механизаторларыбыз укый, практикада һәр вакыт алар киләләр, хуҗалыкка, аларны инде менә эшкә өйрәтергә, алардан Алла бирсә, яхшы, көчле механизатор буларга тиешле бит, аларны өйрәтергә кирәк. Шулай матур итеп бәйрәмнәрне үткәрергә язсын. Тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт барыгызга да. Яңгырлар яусын, яхшы уңышлар булсын. Алла бирсә, авыл хуҗалыгы менә бездән тора инде. Авыл хуҗалыгының киләчәге без ничек тырышып эшлибез, һәм инде Алла Тәгалә ярдәме белән тагын да яхшы уңышларга ирешергә язсын. Алла бирсә. Азнакай инде һәр вакыт авыл хуҗалыгы буенча алдынгы булган республикада, әле хәзердә Аллага шөкер. Игенчелек буенча да, терлекчелек буенча да без алдынгылар рәтендә. Ул инде сезнең олы зур хезмәтегез. Бәйрәм белән хөрмәтле игенчеләребез, механизаторларыбыз. Шулай ук күп еллар авыл хуҗалыгында эшләгән, югары күрсәткечләргә ирешкән хезмәт алдынгыларына мактау кәгазьләре, бүләкләр һәм медальләр тапшырылды. Бүгенгесе көндә туган көннәрен бәйрәм итүчеләр дә үз бүләкләрен алдылар. Сабанчылар ярышы районыбызда 10-нчы елын уздырыла. Бәйгедә районның иң алдынгы 17 механизаторы катнашты. Барысы да тырышып көч түктеләр, җиңүгә омтылдылар. Араларында күп еллар хезмәт тәҗрибәсе булган механизаторлар да, үзенең хезмәт юлын яңа гына башлап җибәрүчеләр дә бар иде. Механизаторларның эшләрен тәҗрибәле жюри бәяләде. Бәйге нәтиҗәләре буенча каплатып сөрүдә беренче урын Ленар Сиддиковка бирелде. Өлкәдә мин инде хәзер бу тракторда 4-5 ел эшлим. Агрофилологистика инде хәзер. Бу эш үземә ошый. Но авыр. Авырлыгы бар инде, ул җиңел эш булмый бит инде. Шортлары да бар, хезмәт хаклары да булай һәйбәт инде. Яхшы. Ул Азнакай агрофирмасының Сукаеш бүлекчәсеннән. Каплатмыйча сөрү буенча беренче урынга шулай ук шулук хуҗалыктан Мөнир Хабибуллин лайык булды. Мин Хабибуллин Мөнир Гафарный үзем 60 елга 40 жыл стажым бар. Мені сөйләп алдым механизатор юлын 40 жыл эшләй. Бер техникада эшләдем. Булар әйбәт. Читилеге әйбәт. Кешегә эшләнгән, кондиционеры бар, бөтен нәрсәсе бар, навигаторы бар. Басуда уңайлы эшләргә. Иштесен эшләй. Норманы арттырып бетендә. Барлык механизаторлар да тырышып эшкәрттеләр. Бар инде әзрәк. Агрефлар да комиссия инде йөреп чыкты, үзебез дә йөреп чыктык хәзер. 20 техника, 20 хуҗалыкта, монда инвестор да бар, КФХ да бар. Олар да бар инде, мондай хуҗалыклар да бөтенесе бер рәттән ярыштылар. Хәзер инде моның белән авыл хуҗалыгының да профессияның данын күтәрергә тырышабыз, яшьләрне үзебезгә җәлеп итәргә, бер дигән менә техникумда укый торган укучыларыбыз матур итеп сөрәләр, эшли беләләр. Я оқып бетерәм. И икенче елга инде уже или үзебезгә керәмешкә, или бер колхоз эшенә. Үзем Балтачтан, Азнакай районының шунда яшим инде, шунда көндә йөрим шунда. Се буенча бу профессия ошый миңа, белмим, бәләкәйдән ошый. Әти дә эшләгән, бабай да эшләгән шул профессиядә. Үзем дә шул профессиягә тарта. Җиңүчеләргә һәм призерларга дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм чарасы Мәдәният сарае артистлары тарафыннан әзерләнгән концерт номерлары белән үрелеп барды. Авылыма